Yıllar узып, ылы санлы юбилейлар каршылаганда, гомер дигән җитез атның дилбегәсен кыса төшебрәк тотасы килә башлый. Аеруча әгәр ул ат әнинең гомер аты булса, дип башлаганнар Татар Сайман авылында туып үскән. Бүгенге көндә Әхмәтле авылында гомер кичерүче Айбулатова Фәриха Мустаким кызына багышланган котлау хатын. Бүген 22 март көнне ул үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы олы гомер тантанасы белән ихластан аны Тольятти шәһәреннән улы Рәсим, килене Гүзәл, оныгы Илнур котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның бар теләкләренә шулай ук улларыгыз Ильяс һәм Илгиз гаиләләре белән кушылалар. Әни дигән изге кешене яз фасылы белән чагыштырып була. Чөнки әнинең карашы язгы кояш сыман җылы һәм ягымлы. Куллары язгы җилләр сыман назлы. Күңеле дә язгы тамчылар сыман бик нечкә. Безнең газиз кешебез дә язлар белән бергә 75 ел элек 5 балалы гаиләдә 4нчесе булып дөньяга аваз салган. Аның артында гади авыл баласының балачагы. Сугыштан соң авыр еллар билгеле бар халыкка да йыгынты ясаган. Авырлыкта үскән әнкәебез тырыш, акыллы, тәүфыйклы булып җитешә. Билгеле һәр нәрсәнең үз вакыты. Менә Аллаһы Тәгаләдән әмер булып, ул да әтиебезне очрата һәм күкләрдәге никах җиргә аша. Алар матур гаилә корып җибәрәләр. Татулыкта, мәхәббәттә яшәгән гаилә барысын да үз көче белән булдырырга тырыша. Бер-берисенә терәк тә, кирәк тә булып, алар безне 3 балаларын якты дөньяга тудыралар. Гомерләре авыр эштә, колхозда хезмәт итүдә үтсә дә, алар бер генә дә зарланмадылар. Киресенчә, безнең якты киләчәк өчен көч куйдылар. Кызганыч ләкин, әтиебезнең гомере артык озын булмады. Бар канатым, җан юлдашын әткәебезне бары 56 яшендә булган чакта гына мәңгелек дөньяга озаттык. Әниебез шул вакыттан алып ялгыз канаткага. Ләкин аны барыбер ялгыз дип әйтеп булмый. Аның яраткан бала оныклары гел янәшәсендә. Мөмкинлекләребез чыккан саен без аның янына кайтабыз. Бәлки, ул гомер буе кызым булса иде дип хыяллангандыр. Ләкин киленнәрен дә ул үз кызлары кебек күрә белә. Кайчан гына кайтсак та, әниебез безне җылы ояда тәмле иттереп пешергән ризыклар, тулы табын, җылы караш, ягымлы йөз, ачык күңел белән каршылый. Үзе олы яшьтә инде булуына карамастан, әле һаман бер эшендә безгә тапшырырга ашыкмый. Кунак итеп, хөрмәтләп безне озатып кала. Аның сыман әниләр бик сирәктер. Без анардан бар яклап үрнәк алып яшибез һәм аның хәер фатихасыннан башка бер эшебезне дә башламыйбыз. Әниебез юбилеен яраткан әни, кадерле әби булып кына түгел, тагында яратылган дау әни булып каршылый. Чөнки Аллага шөкер, аңа беренче оныкчасында Хак Тәгалә күрергә насыйплар кылды. Раббым, аларның никах көннәрендә күрергә язсын аңа. Кояштай озын гомерле булалтыныбыз. Әнкәй, сәламәтлек белән тулы бәхетле көннәр, дән, җан саулыгы, рух ныклыгы телибез сиңа, кадерлебез. Моннан соң да кояшлы иртәләргә, сандугачлы язларга, чәчәкле җәйләргә куанып, балалар хәсрәте күрмичә, хәерле озын гомерләр кичерсәң иде. Ата-баба нигезенең җылысын саклап, гаилә учагын сүндермичә, безне шатландырып яшәсәң иде. Чәчләреңә шал керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә, кадерлебез, авырмыйча, син дөньяда безгә бер генә. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык, бәхет, сәламәтлек белән тыныч, озын гомер телибез. Һәр бер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Хөрмәтле Фәриха Мустакимовна, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны бала оныкларыгыз бүләге буларак кабул итеп алыгыз.
Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елма, я бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елма, я бер сылама. Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елма, я бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елма, я бер сылама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәни шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елма, я бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я бер елма, я бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек